Ehling şeplere, tatar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Ehling şeplere, tatar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Тамашачылар әкренләп җыела бугай инде. Дуслар, әйдәгез инде сез дә кушылыгыз. Мин менә хәзер паркта. Искиткеч һава торышы. Так. Шуннан кадәр Русланны сорагач, анда тур эфирга кертергә кирәк инде. О, Шулпан, сәлам. Син дә парктамы әллә? Әйе, менә мин дә совхозга чыгарга булдым. Ничексең син гомумән үз изоляциядан чыгулар? О, шәп. Ә сиңа? Миңа да бик шәп. Сәлам, дуслар. Сәлам, сәлам. Без Руслан белән урамга чыкканга куанып бетә алмыйбыз. Шуңа күрә бераз шаярырга булдык. Эфирда яшьләр тукталышы. Сезнең белән Руслан? Һәм Шулпан. Шулпан, ә бүген нәрсә турында сөйләшәбез? Минемчә, сөйләшергә тема күп җыелгандыр инде. Алай сайда тизрәк башлыйбыз. Шулпан, ишеттеңме? Үз изоляция вакытында һәр икенче кеше үзенә яңа шөгыль тапты. Күпләр иҗатка бирелде, инде кайберләр ашарга пешерү белән авылга башлады. Ә кайберләре инде күптән куллары җитмәгән ремонтларын тамамлады. Ә мин исә мәсәлән укый башладым. Чөнки сессия. Ә син нишләдең, Руслан? Шулпан, мин үземә яңа шөгыль үзләштердем. Мин һәр кич Instagramда туры эфирлар алып бара башладым. Син Шаян ТВ аккаунты турында әйтәсеңме? Әлбәттә. Син карыйсыңмы? Әлбәттә инде, Руслан. Менә беләсеңме, һәр кич сәгать 6-га будильник куя идем. Шулпан, әле 1 июнь көнне мин туры эфирда рекордлар куйдым. Көнне 3 эфир уздырдым һәм 8000-гә якын тамашачы карады әлеге эфирларны. Ә кунаклары кем иде? Йолдызлар, танылган шәхесләр. Авыр булдымы соң? Юк, бер дә авыр булмады. Нинди сораулар бирдең? Шулпан, әйдә, алдагы видеоязманы карыйк, анда барысы да аңлатыла. Сәлам дип башлана. Шаян ТВ Instagramындагы һәр туры эфир. Инде 1 июнь көнне Instagramдагы туры эфир җир йөзендәге барлык балаларында халыкара балалар яклау көне белән котлап башланып китте. Шул уңайдан без тамашачыларыбызга Шаян ТВ каналында үзенчәлекле бәйрәм чыгарылышлары әзерләдек. Кызыклы мультфильмнар һәм бик күп сюрпризлар булды. Шаян ТВ кара. Ә инде социаль челтәрләргә килгәндә, без 1 июньгә багышланган бәйгеләрдә тамашачыларыбызга онлайн рәвештә бүләкләр уйнаттык. Татар эстрадасының танылган артистлары Гүзәл Уразова, Ландыш Нигъмәтҗанов белән туры эфирларда кызыклы әңгәмәләр уздырдык. Гүзәл Уразова белән бергә балачакка сәяхәт ясап, күңелле мизгелләрне искә алдык. Шулай ук бик үзенчәлекле кызыклы уеннар уйнадык. Кич Ландыш Нигъмәтҗанова һәм аның бик сәләтле кызы Шаян ТВ каналында ишкәкетләр тапшыруын алып баручы Ләйлә белән тамашачыларыбызга онлайн рәвештә әкиятләр укыдык, җырлар җырладык, бик шәп күңелле эфир уздырдык. Ләйлә, без сине тыңлыйбыз. Нидә китерез? Эш кыз турында. Әйдә. Бурын заманда яшәгән ди булган ди бер хатын. Шулай ук 1 июнь көнне республикабыз президенты Рөстәм Нургали улы Миннеханов Шаян ТВ каналының алып баручылары Сәйләм музыкаль проектының финалистлары белән бергә әзерләнгән котлауны үзенең Instagram сәхифәсенә урнаштырды. Детство, детство, детство это свет и радость. Это песни, это дружба и мечты. Бәйрәмнәр үтсә дә, без тамашачыларыбыз өчен танылган шәхесләр, артистлар белән үзенчәлекле күңелле эфирларны дәвам итәбез. Эфирларның качан буласын сез безнең Instagramда таныша аласыз. Анда барлык мәгълүматлар да бирелгән. Шулай ук бик күп бәйгеләр оештырабыз. Әлеге бәйгеләрдә сез дә катнаша аласыз. Шаян ТВ каналының истәлекле бүләкләрне отуы. Бик җиңел, дуслар. Руслан, синең тур эфирларын шуннан да шәп булган икән бит. Үз шөгылемнең остасына әйләнеп беттем инде, Шулпан. Ләкин Руслан, син генә үз эшенең остасы түгел. Тагын кем? Мәсәлән, Зөлфия үзенең спорт марафонын тәмамлаганнан соң Instagramга чумды. Ул анда булай да утыра бит инде. Ләкин бу юлы ул анда иң популяр трендларны ачыклады һәм алар турында ул безгә дә сөйләячәк. Хәзерге трендлар ул бит инде ашарга, пешерү, кухняда булу, ул бит инде
Кондитер белән поварга әйләнеп бетте инде бөтен кызлар. Юк инде Руслан, алар бит барысы да стереотип кына. Беләсең килсә, трендлар алар бик күп. Алайса иде сүзне Зөлфиягә бирик. Selam dostlar, sizin bilen min Zülfiye Hamin sizne bugün sosyal şirketlerinin dünyasına alıp kirip gidecek. Ettiğilerek popüler trendler bilen tanıştıracakmı? Başlayız mı? Birinci trendga kelganda u da bolsa Instagramdagi bitliklar. Nät hazır tatar tili ham rus tilini tekshira turgan bitlik bikda populyar. Biz oshamiz Instagramdan bu maskani azad qashabov topshiradi. Ham biz eliga mask kutib turamiz. Bizga biror rus so'zi shiga snejinka ham bizga tarjima kerak. Qora bir degan. Dürüst bo'lsa bizga ish pishmoqqa shiga. Lekin eligi bitlikning bir minusi bor. Uni bir ishlab ko'rsangiz, bundan to'xtalib bo'lmaydi. Rubашка. Күлмәк. Wipe it down. Wipe. Alдағы тренд ise qizlarning erta bilan nishik tez jiyina oluvin ko'rsatadi. Men de tekshirib qarorga bo'ldim. Wipe it down. Wipe it down. Wipe. Wipe it down. Wipe it down. Wipe. Wipe it down. Wipe. Wipe it down. Wipe it down. Lekin menimchikdir kelib chiqmadim shunda. Wipe. Alдағы trendga kelsak, unda bo'lsa eng populyar sotsial şirketlerinin birisi TikTok. Ona qaraganda tik o'tirib bu yigil biyisi kelib turadi. Elegiz populyar TikToklarning birisini ishlab ko'ring. Dünya quvib, ko'ngil ocharga yoki do'stlari turida unutuvchilar hozir bek ko'p. O'z ichingizda bo'lgan kichkina bolani yo'qotmag'iz. Internet shiltari trendlari sizga yordamga kelir. Dostlar, hozir men sizni yoshlar bilan beyli bo'lgan eng qiziqli yangiliklar bilan tanishtiracakman. O'z izolyatsiyada bizgina tugul, Qozonda o'zgardi. Idrisaga ol xalqning dunyoga chiqib mezgilini azirlandi. Shulay etib, uzoqqina uyda o'tirib, kibitga ruxsat bilangina yurgandan so'ng sizning qoningizga biroz adrenalin jetmay ekan, naq sizning uchun tezdan Millennium ostida Extreme Park ochilajak. Havo zonasi, basketbol maydoni, pump tracklar, bular barisi da sizning uchun bo'lajak. Endi o'z izolyatsiyada o'tirganda siz Qozonni, uning motorligini sog'ingansiz ekan, ham Qozonni uch tibidagina ko'rishga tilaysiz ekan, bu yangilik sizning uchun. Chunki bek tezdan Qozon zaksi ustuna mina olacaksınız. Ham shulay yo'q, avgust oylarında lagerlar ochila boshlavi ko'plarga belgili. Lekin hozir etiyeni kunlari bo'lmayacak. Menga siyinirgami, yoki kiyinirgami, o'zingiz ilag'iz. Bunga menim shular edi. Hozir tag'in bir yangilik. Biz yangi bәйге игълан итәбез. Композитор һәм шагыйрьләр игътибарына. Шаян ТВда балачак җыры бәйгесе. Тулырак мәгълүмат Шаян ТВ сайтында. Devam ederiz TikTok'larına. Ярый. Шулпан, ярел шул TikTok белән Instagram булды. Алар булмаса үз изоляцияда нәрсә эшләп беткән булыр идем икән. Руслан, карантин бетте бит инде. Мин аларга шул кадәр бәйләндем, алардан башка булмый диярлек.
Әмма хәзер карантинга кадәр булган әйберләр үз урынына кайта. Минемчә, бу бик яхшы хәбәрдер. Ни өчен? Нәкъ күз алдыңа китер. Кибеткә йөрүләр. Дуслар белән күрешүләр. Нәкъ шулай. Ләкин барыбер сәламәтлекне беренче урынга куйырга кирәк. Шуңа күрә менә маскаларны киергә онытма. Мин һәм Нойлә синең белән килешәбез. Әйдә, аның видео язмасына күчик. Әйдә. Карантин безнең тормышны күпкә үзгәртте. Элек гадәти булган әйберләр хәзер бөтенләй башкача тоела. Мәсәлән, Үзизоляциягә кадәр бер нәрсәдән курыкмыйча дуслар белән кафеларга еш йөри идек. Ә хәзер алар ябык. Ләкин сез саф һавага пикникка чыга аласыз. Элек без курыкмыйча, рәхәтләнеп, саф һава сулап, бер нидән шикләнмичә урамда йөри идек. Ә хәзер хәтта эскәмиягә антисептик сибәсе килә. Үзизоляциягә кадәр кибет ул кечкенә бәйрәм иде. Ә хәзер өйдә бөтен әйберләр иске. Яңаны киясе килә. Шишелеш бар. Туйдырган күлмәгенә алып, аны яңартып кияргә була. бер уйлап карасаң, карантин ул бик начар да түгел. Аның үз уңай яклары да бар. Беренчедән, без үзебезнең кулларыбызны гел чистартырга өйрәндек. Бу бик мөһим. Икенчедән, без барыбыз да үзебезне яңа яктан ачтык. Һәм бу бик шәп. Шуңа күрә моңсуланмыйк, дуслар. Барысы да яхшы булачак. Руслан, кара. Нинди җирләр инде бу? Бу бит Бали. Кара нинди гүзәллек. Әмма монсы кара. Урманнар матур име? Монысы кайда? Ә бу исә Швейцариядә. Елга? Бу Колумбиядагы елга. Һәм ул дөньядагы иң матур елга булып исәпләнә. Шулпан, мин бик шат әлеге җирләр өчен, тик син нигә аларны миңа күрсәтәсең? Әгәр дә тагын бер тапкыр үз изоляциядә утырырга туры килә икән, безгә шунда барырга кирәк. Руслар әйтмешли, ул бит рай интроверта. Шулпан, әллә кай еракка барып торырга кирәкми? Моның өчен авылга кайтсаң да җитә. Шулай ук саф һавасы, табигате, елгасы барсы бар. Әле тик ятып та булмый. Эш бик күп. Бу тур турында миңа мәгълүматны каян табарга соң? Анысы киләсе видео язмада. Сәлам, сезнең белән мин Гөлназ һәм бүген мин сезгә авылда үз изоляцияның ничегрәк барганы турында сөйләп китәрмен. Киттек. Авылда чынлап та үз изоляция кагыйдәләрен дөрес үтиләрме әллә юкмы? Моны без сезнең белән хәзер бергәләп тикшереп карыйбыз. Һәркем өчен якын булган күршеләр хәзер кызганычка каршы үзара ерак аралаша. Ә авылда әлеге кагыйдәне бик әйбәт үтиләр. Хәзер үзегез күрерсез. Сезнең суганнар бәрәңгеләр булырга күренәме? Әйбәтме? Чыгып килә Аллаһга шөкер, уже бәрәңге чыгарга өлгермәйм. Кортлар да күренә башлады. Хәзер без шулай гына сөйләшәбез, әллә кабарып булмый, ярамай. Авылда кагыйдәләрне дөрес үтиләрме юкмы дигән сорауга җавапны мин әбиләрдән эзләргә булдым. Чөнки алар авылның төп хәбәрчеләре булып торалар. Алар кич утырга бик нык яраталар, әмма аларның аралары чыннан да метр ярым бар микән, юк микән? Без хәзер сезнең белән тикшереп карыйбыз.
Oshqa tegilmi bizga Rafika bilan Sojida bunaqa kelamiz, jaykini suviylarni ko'rga dedilar-da, suviylar chiqdilar. Suviylar ko'radi. Onlar soat 11da unikida namozlar o'qib, daga suviylarni ko'rib, qaytib ketdilar. Hozirgi zamonda ko'p jigar o'yaramaydi, ishdan olib. Abiler isanmisiz? Sizga qanday qarab turadi? Yurab o'tirgansiz bir-biringizdan sizdan qo'yib bir-biringizni ishlasizmi? İşte biz kogilerini saklayız, dik saklayız, elimiz maskalar kiyip oturamiz. Koyabilir, gelir. Hozir qorigan sizning oramiz shunaqa metr yarim bor ekan. Bilasizmi, abiler har vaqt bütün qoidalarni tatbiq etadilar. Ovulda o'zlarining o'z izolyatsiyalarini o'tkazishi ijodiy kuchlarga mel qolsa tog'in daraxatrakdir. Chunki bunda sof havoda ilhom aybatrak keladi. Ammo shulaymi yo'qmi ekanini biz hozir sizning bilan birgalab tekshirib qaraymiz. Ham mening bugungi gunohim ko'pgina belgilar laureati o'zi she'rlar ijod etishi Liliya salam. Salam. Silab ketalimda haligi o'z izolyatsiya vaqtida sening ijoding tog'inda o'sish kushirdimi? Ko'proq ijod eta boshladingmi? O'z izolyatsiya ishiri bizga shunday mumkinlik berdi desang-da bo'lar. Chunki bu vaqt yozning oxiri ham jayning boshına to'g'ri keldi. Ham ovulda bo'lib bilan shunday tabiatning motorligi, qushlar sayrovi, chechaklar otqanishi ham bir nechta bularga siqlanmay bo'lmay ham mana bu siqlanu aytiriya kerak ko'ngildan indidir hislar uyatda ham she'rlar yozilgan indidir jirlik tug'dira. Ol esa o'z izolyatsiyasiga kirisincha hali mumkinlik bergan ko'proq ijod etarga emas. İlhom narsani olasiz, qo'ydan kela olasiz, mening eng yaratgan so'rovlarimdan birisi. O'z izolyatsiya ishira shundan da mumkinlik berdi ko'proq yozirga, ammo u bitinda mana vaqt bo'lgan sayin nechikdir yozasim degan siz tugul ko'ngildan indidir his bo'ladi tish. İlhom shig'anaga u motorlik meni. Indidir mana shu go'zalliklarga men siqlanib, ko'ngilda turgan shu motorlikni o'zimcha she'rlarda ijod etib ko'rsatirga yaratam. Mana sen so'nggi ijod etgan she'ring narsaga bog'ishlangan menga she'rlar keldi de ko'rsatirsan. Aytganimcha ovulda bo'lg'ach, she'rda mening ovulimga bag'ishlangan Qozonda vaqtda men ovulni bek sog'inam ham mana shu qo'ytqash yozning shu kunlarida bunda turgan mumkinlik bo'lg'ach shu she'r yo'llarini ijod etdim. Ham bek tilab sizga o'qib ketarman. Ey ovulim, sening uramingdan ila mening yetirib ketasin. Obod sobiy bo'lib, keng yarimdan olsigillar jiyib ketasin. Buluningda o'sgan jilagimni izib xabar edim birgina. Yurakdagi sog'ishimni bosam, sening yoqdan isgan jilgina. G'oshiq bo'ldim seni, tug'an jirim, tövga suvi sholg'an kunimdan. Qo'yda bo'lsam, qo'yda yashasam-da, sen ketmassin mangu ko'nglimdan. Aferin sana Liliya, shunlab da iz ketkish motor she'r kelib chiqqaniga qolsa, siz da mening bilan kelishasizdir deb o'ylayman. Senga kelajakda ijodingda zo'rdan-zo'r o'ng'ishlar tilab qolam. Tamam, bizni shunday motor ijod jimishlari bilan singdirib turgan nasib bo'lsin. Amin, shulay bo'lsin. Bek zo'r rahmat senga. Biz sizga ovuldan, o'z izolyatsiyadan qo'ynar salomlar jibaramiz. Paka-paka. O Ruslanchilanda ovulda karantin qiziqizgan ekan. Albatta. Lekin shaharda kim tugul? Shaharda nisha bo'lasan. Mana qara, sen kafega borib, o'zingdan rizqni olasan-da, anlari parkda do'stlarim bilan oshlaysan. Yo'q. Eli tog'in kibitda bek zo'r tashlamalar. Masalan, men kecha 2 shokoladni 1 shokolad bayasini oldim. Yo'q, shuldan bo'ldi. Sening Bilasizmi, eli tog'in dostavkada ishli. Mana endi restoran tilaysan, shunda bora olasan. shuldan bo'ldi. Sening butun o'yin o'shav to'rinda g'ina. Shulaydir endi, karantindan so'ng g'imdan o'shavdan ayrilib ta bo'lmaydi. Ne ishlaymiz endi hozir? Sport zalga borga kerak, trenerlarga. Birda bir shilma. Toliya senga borisi bilan da bo'lishir. Dostlar, xatirliysizmi, ул 2 айлык карантин башланганда гына сез төрле блогерларны карап, ябыгырга ниятләнгән идегез һәм кимендә 5 килога кимергә җыйган идегез. Мин дә сезнең кебек үк 5 килога
тазардым. Шуңа күрә сез дә минем кебек үк спортзаллар һәм спорт площадкалар ачылуына бик шатсыздыр. Сезнең белән Татарча уикенд сәхифәсе һәм без бүген карантиннан соң әле яңа гына эшли башлаган спортзалга кунакка барырбыз. Фитнес-клублар да яңа режимга инде ияләнгән. Килгәндә температураны үлчибез, кулларны бактерияларга каршы спрей белән юабыз. Шулай ук биредә тренажерларны да сәгать саен сиртеп торалар икән. В данный момент мы работаем в режиме ограничений. Это режим у нас персональных тренировок по предварительной записи. Один тренер, один клиент. В данный момент в наш фитнес-клуб соблюдает все меры безопасности, которые были прописаны Роспотребнадзором. Это измерение температуры персоналу и клиента. Обязательно вход в масках. Персонал также работает в масках. Клиенты также находятся в масках. По залу расставлены все антисептики, влажная уборка дезинфицирующих средств 2 раза в час, проветривание помещения. Дөрестән дә залда кеше күп түгел һәм барлык кагыйдәләр дә сакланган. Күргәнегезчә, бөтен күнегүләр дә маскалар да ясала, ләкин бу бик уңайлы түгел. Моны тренерлар да, спорт белән шөгыльләнүчеләр үзләре дә әйтәләр. Масканың уңайлы яисә уңайсыз булуын үземдә тикшерергә булдым. Башта авыр булмады. Бер нәрсә дә комачауламады. Ләкин азрак вакыт узгач, сулыш авырая башлый. Евгений, ничек уйлыйсыз, менә маска, перчаткаларда спорт белән шөгыльләнүчеләргә уңайлымы, уңайсызмы? В принципе, это не так уж и тяжело, было бы желание. В маске заниматься достаточно комфортно. Если уж человек сильно хочет подышать, можно немного ее спустить, носом немного подышать и потом назад одеть. Перчатки не мешают, они наоборот только делают лучше. За счет того, что у вас одеты перчатки, эта резина, она делает хват лучше, и на некоторых упражнениях это даже несет все же пользу, нежели вред. Әкренләп барлык инфраструктуралар гади режимга кайта башлады. Спорт белән шөгыльләнәсегез килсә, маска, перчатка киегез дә бирегә рәхим итегез. Язырсың? Дуслар, ниһаят инде үз изоляция шартлары йомшарды. Без инде хәзер менә шулай бер-беребез белән күрешеп, бергә сезгә чыгышлар әзерли алабыз, уйнап күңел ачып йөргән мөмкинлегебез бар хәзер, дуслар. Ләкин аңында карамастан үзегезне сакларга онытмагыз. Бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сезнең белән Шулпан. Һәм Руслан идек. Хош. Монда яңгыр башлады бугай. Киттек. Тагын бер кат. Сау булыгыз, дуслар. Тәкъдир шулай язган. Син кочакта түгел йөрәгемдә. Мизгел түгел гомер кичәр өчен. Уралдым мин синең серләреңә. Уралдым мин синең серләреңә. Син кочакта